Хәйрле көн, Татарстан, хәйрле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты Наил Дунаев мәңгелеккә арабыздан китеп барды. Камал театр сәхнәсендә йөзләгән кабатланмас рольләр тудырган, яраткан, талантлы шәхес буларак тамашачы күңелен яулаган артистны югалту театр сәнгате өчендә зур, кайгылы вакыйга. Атаклы артистыбызның якты истәлегенә багышлап, телевидение фондында сакланган замандаш циклыннан тапшыру тәкъдим итәбез. Шайтан туй ясап ятасы. Гали угла. Я Алла, я Тәңрем, шаммим, шанасым килмей. Аксыякларның кадыры калмады, бар дөньяга куллар, кылгыйлар баш булды. Мин бор боярларның башларын чапкан идем. Синең каршыңда ялынып торам. Сың шуңа күрә. Мин сиңа исемең белән Бахтияр дип эндәшәм. Татарстанның халык, Россиянең атказанган артисты, республиканың Габдулла Тукай һәм Муса Җәлил исемендәге дәүләт премиялары лауреаты профессор Наил Дунаев бөтен гомерен театр сәнгатенә багышлаган фидакарь затларыбызның берсе. Театр белән яшәүче, татар театры дип җан атучы, зыялы, абруйлы шәхес. Ул кичкенәдән үк елга капитаны буларга хыяллана. Ләкин язмыш дигәне аны серле театр дөньясына алып кирип китә. Мәктәпне тәмамлап, Наил Дунаев Мәскәүгә, Щепкин исемендәге югары театр училищесына, татар студиясына кабул ителә. Биредә алар бер төркем булып оешалар һәм бүгенгесе көндә Щепкинчылар төркеме театрның данын тәшкил итә. Мин театральный училищега килгәндә дә әсәрне sayladım повествовательный, теге хикәйли торган җирне. Ни өчен? Тигез аэроторстанып кебек, тигез генә сөйләргә, артист шулай сөйләргә тиештер дип уйлый идем. Шулай итеп, минем монда килгәч, Шариф Хусейнов дигән драматург экзамен вакытында алар безнең артта торалар инде, шунда язучылар кызыксынып Мәскәүгә кемнәр китә икән дип тенә беткәч бер турдан соң чакырып алды да, беренче тур үткәч безнең 3 турда битте экзамен. Киләле, нишләп син монда әйберләр алдың? Әйтәм, белмим нәрсәгә. Бу бит синең әйбергә әйбәт түгел. Ул әйдә минем белән диде дә, миңа проза әйберендә, хикәя әйберендә, чәчмәсәр әйберендә, шигырьдә һәм мәсьәләне дә бөтенесен алыштырды. Ул мине лирик герой итеп күз алдына китерә. Тукайның җәйге таң хатирәсен. Ул бит инде лирик шигырьнең дә иң лириксы. Галибана яктырып әкрен генә алтан ата, моңланып хәсрәтләнеп ялкавына ак ай бата. Әйдәле музыкаль ягында тикшерергә диде дә бер кешеләргә алып китте. Килеп кирдек, фортепиано белән, онда фортепиано икән дә белән беренче мәртәбә пианино күрдем. Бер беләм генә бер шибәр генә кеше утыра. Күрештеләр булар. Менә мин сиңа бер җигет алып килдем ди. Менә бу минем язылачак пьесада геройларын уйнаячак ди. Театральныйга барырга тели Мәскәүгә. Әйдә музыкаль ягын тикшереп карыйга, ничек икән җигет. Ярый диде дә, борылды да фортепианога уйнап китте, нәрсә җырлыйсың дип инде. Мин әлеге имтиханда җырлаган җырымны, мин анда бик акыллы булдым. Мин анда бик гади җырладым. Бүтәннәр мин анда мәрфуга киен, татар халык кие, бик гади генә, диапазоны зур түгел. Ул кеше Рөстәм Яхин булып чыкты. Biz аны Dunay'ına da bir temiz afiyetiz. Çünkü күнегелгән шулай инде 55 ел бергә эшләгәч. Менә шуңа күрә аның бик күп кырлы, бик талантлы кеше ул. Аны бездә әйтәләр инде, Dunay бит ул бал ашап, бал эчеп үскән. Аның әтисе чынлап та пчеловод иде бит. Менә шуңа күрә менә аның бик күп кырлы, бик күп талантлы кеше, бик зур талантлы кеше. Наил абый чын мәгънәсендә киң күңелле, затлы кеше. Мондый затлылыкның чыганагы тормышны үз итүдә, яшәешнең иң әүвәл күзне иркәләрлек якларын күрә белүдә, киң күңеллелектә. Ул үзе һәр күренешне нечкәләп кабул иткән кебек, башкаларның да хис кичерешләрен сизгер тоемлый.
Үзенең туган ягын, зәй төбәген, туган туфрагын, ираклашкан бала чагын, әти-әни назын юксына, күңелендә кадерле хатирәләр барлый. Әти-әни ягы татар кешесе гомумән керәшеннәр иде бигрәк тә, мин аларны гырак беләм. Бәйрәмнәр ярата, мәҗлесләр ярата. Алар сәнгатьне яраталар. Алар сәнгатьне яратабыз дип түгел, алар шуның белән яшиләр. Шуңа күрә алар җырга, моңга, алар бездә инде керәшен халкында бәйрәмнәр мул күп булгач, алар аны барыбер сайт вакытында тыйсалар да итәләр иде, җырлыйлар иде. Алар үзләренең йолаларын кылалар иде, үткәрәләр иде. Шуңа күрә ул яктан аларны тыңлап, аларны күреп үскән кеше инде мин. Икенче яктан бер заман безнең заманда, әле бит хәзерге замандагы кебек телевидение, радиолар юк. Бу түгәрәк кара радио куйдылар. Шуннан инде без bütün kulakны куеп радио тыңлый башладык. Ул инде безгә сәнгатьне үстерүгә, сәнгатькә хөрмәтне арттыруга аның ягынысы бик зур булды дип әйтәм. Чөнки мин драма актерлары турында белмидем. Мин драма актерлары турында спектакльләр тыңлый идек. Ләкин мин җырчыларның тавышларын таныйм. Миңа бик тә ошый иде Усман Алиев, Рәшит Багапов, Зифа Басировалар, Гөлсем Сөләйманова. Шуларның инде алар бит инде магиканнар. Алар бөтен безнең семьябыз, әти дә, әти безнең җырчы фәлән түгел. Бик хөрмәт белән бөтенсен таңлыйдыр. Аларны теге, ой, бүген шундый бүген монда спектакль радиодан җыр вакыты килеп җитте дип алар эш ташлап нитеп теге әллә нәрсә ишенеп түгел, куя, үзе ниндидер эш арасында, ниндидер шунда бер җай табып, бер ләззәт алалар иде. Инде анар Илһам Шакиров килеп чыкты. Анар үзеннән үзе китте. Драма әсәрләрен әти чыннан да бик бирелеп тыңлыйлар. Потому что чөнки аларга ул чын мәгънәсендә спектакль түгел, чын мәгънәсендә шул кешеләр дип ышана иде. Күрәсең, кечкенәдән үк шул мөхиттә үсеп, тәрбияләнгән Наил Дунаевның күренекле актер булып китүендә һичшиксез әти-әнисенең роле дә бик зур булган. Сеткин исемендәге училищены тәмамлап, монда кайткач, Тукайның 75 еллыгына Лом спектаклен әзерләделәр. Шул вакытта мин Абдулла Тукай ролен уйнадым. Төп рольне. 9 мәртәбә спектакль булды. Тукай көннәрендә спектакль шоулап үтте, чөнки халык көтте, Казан көтте, татар көтте. Казанга кайткач, беренче спектакль көзгә ширләрдә дигән спектакльдә искәре роль Ибраһим инженерны миңа бирделәр. Шуның афишасы чыгар вакыт җиткәч, миңа әйттеләр, афишага ничек язабыз? Булай әйтергә ярамыймы соң? Менә син Тукайны уйнадың, халык әйтте, ничек инде Тукайны урыс малай уйный дип. Чөнки минем анда Тукай ролендә Николай Дунаев дип язылган. Бүтәннәр бөтенсе мөселман, татар исемнәрендә. Ничек куябыз исемеңне диләр инде алар. Әйтәм, Хусейн Абуразиков, Шиязан Сарымсаков, Абдулла Юсупов куйды спектакльне. Алар ишәү килделәр дә инде ничек куябыз. Әйтәм, исемне үзгәртсәгез, үзгәртерсегез. Отчествоны әтиемнең исемен, фамилиямны үзгәртмисез. Яра диделәр. Наил дип кушагы ярыймы диделәр. Әйтәм, ярый, миңа барыбер ул вакытта. Мин псевдоним уйлап түгел, алар кушканга әйтәм, ярый дип кенә әйттем. Шулай итеп, минем Наил дип исемем китте. Yok ende, öyrətü də mindən, qız da mindən bulmayı. İlənəsin kilsə bilib kil. Biri şeyini elikəsin. Korkutma! Atam da benim bile buluşup qarağanı otturdu. Otturdu. Lakin siz meni ko'ruvga shitga burilasiz. Kelgan kuningizdan boshlab. Her minutu falan so'm turgan, vaqtingizni olasım kelmagandir. Сөйләшерлек сүзебез дә юк шикелле. Bu очракта сөйләшергә сүзләр булмаганнар да сөйләшергә мәҗбүрләр. Bir кояш астында яшибез, bir Аллага баш ырабыз. Аннан бит сезнең кулыгызда калам. Ул эзләнмешән артист. Ул бик тиз генә
нәрсә курсаң, шуны эшли ала торган артист түгел. Барбер оның үзенең фикере бар, үзенчә күрә ул, чөнки монда ул бит педагог та, профессор, аның да йогынтысы барбер ул шәкертләр укыта. Әйтәм, шул бик белемле кеше, ул тәрҗемәләр белән дә шөгыльләнә, әдәбиятны бик яхшы белә. Наил абыйның театрга килеп керү ул үзе бер бәйрәм. Әйе, Наил Дунаев киң диапазонлы артист. Ул образларының нечкә тойгыларын, психологик кичерешләрен халыкка тулысынча җиткерә ала. Ай тотылган төндә Ак егет, Ташкыннарда Мирзахан, Бирнәсез кызда Паратов, Фигароның өйләнүе Фигаро, Канкай улы Бахтиярда Бахтияр, Гөркире кияүләрендә Гөргөри, Өч аршын җирдә Мирвәли, Хуш назлы гөлдә Газиз роле һәм башкалар. Буларның барсында театр тарихының алтын фондын тәшкил итәрдәй Наил Дунаев тудырган образлар. Мен аны белән шактый күп уйнарга туры килде. Яшь чакта да, хәзер дә. Дунай ул чын җигет кеше. Сәхнәдә дә, тормышта да. Менә беренче тапкыр без аның белән Мостай Каримның ай тотылган төндә бергә уйнадык. Кыз белән җегетне Зөбәрҗәт иде, мин ул Ак егет иде. Гаҗәп, сәхнәдә менә шундый җигет булып сөя белә иде. Аннан соң инде ни килде дә, мин килен уйнадым, Мустаярны уйнаган иде. Анда да ул менә чын җигет була белде сәхнәдә. Үзе тышкы кыяфәттән кырыс кебек күренсә дә Дунай, ул бик нечкә күңелле. Ул сәхнәдә җылап җибәрә. Менә ир-егетнең артист йөргән сәхнәдә җылап җибәрүен мин күргәнем юк иде. Ә Дунай, без аның белән Бишурада уйнаган идек, мин хәтерлим, мин аның хатынын уйнаган идем. Шунда ул үзенең улларын юклыгын белгәч, шунда аны сәхнәдә күзе яшы тама иде. Менә сез күргәнегез бармы? Ир-егетнең сәхнәдә уйнаган вакытта җылаганын мин үзем менә күргәнем юк иде. Миңа каратамы, гомумән башка кешеләргә каратамы, белмим, миңа ул бик игътибарлы тормышта да. Менә минем юбилеемда ул миңа өемә телеграмма җибәрә. Мин бик шаккаткан идем. Без бит инде театрда очрашабыз. Үзенең җегете Таня белән икәүләп миңа юбилейны котлап телеграмма җибәрде. Мине шул хәтле күңелем тулды, менә җылысларым килде. Аннары ул бердән бер артист, партнер спектакль уйнап бетергәч, ул рәхмәт дип әйтә. Миңа рәхмәт дип. Наил Дунаев без бергә укыган вакытта ук биюдә икебез бии торган идек. Гомумән бик күп рольләрдә без бергә уйнадык. Минем бердән бер партнерым булып, мин героиня, ул герой булып, ләкин бик нык истә калганы безнең Хуш назлы гөл спектаклендә булды. Анда без 3 кенә кеше уйныйбыз. Кыз соңрак кирип кенә чыга инде. Ринат Таҗдинов һәм Дунаев. Менә шундагы аның уйнавы, аның кичерешләрен карап, мин сәхнәдә чын күңелдән җылы идем. Соңыннан гына аша ул, башта шаярып, гел балагур итә инде. Соңыннан ашан үзенең нинди фаҗигале язмышы турында сөйләгәннән соң. Гомумән аның белән уйнау бик җиңел. Аңа ниндидер җитешмәгән яклары булса әйтсәң дә ул аны кабул итә, ул да миңа әйтә. Шулай итеп без бер-беребез белән кулга-кул тотышып 50 ел бергә уйнадык. Театр сәхнәсендә нинди генә рольләрне уйнамасын, тискәре яки уңаймы, Наил абый йөзеннән һәр вакыт нур бөркелеп тора, күңеленнән яктылык сирпелә. Биргәне белән канәгать булдык. Аллаһка шөкер, бирүләре мол булды, чөнки бәлки шушы данлылар, талант кирәк булганга рольләргә билгеләннәр. Улыгайган сайын инде рольләр билгеле кими, чөнки драматургия пьесада да бит. Әз була кортлар рольләре. Без әле, Аллаһка шөкер, театрда 1000 генә түгел, корт кешеләр. Конкурентларыбыз бер-беребезне хөрмәт белән яши торган конкурентларыбыз җитәрлек, Аллаһка шөкер. Шуңа күрә әле эшсез тормыйбыз, ара-ара тирәшләп торабыз. Наил абый һәр вакыт көләч,
тормыш сөяр кеше. Аның белән аралашканнан соң тормыштагы көндәлек мәшәкатьләр юкка чыккандай була. Син үзеңне икенче дулкында, илаһи сәнгать дулкынында тирбәлгәндәй тоясың. Шунсын да әйтергә кирәк. Наил Дунаев менә дигән тәрҗемәче дә әле. Дистәдән артык пьесаны тәрҗемә итеп, аларны театрларда куйдыра. Ә иң зур куанышы аның шәкертләре. Бу яктан да ул бик бәхетле. Күпме егет кызларны, шәхсән мине дә ул белемле, көчле шәхес булырга өйрәтте, рухи яктан байытты. Һәрберебезнең күңелендә Наил абыйга карата олы ихтирам, хөрмәт яши. Чөнки ул үзе дә безгә, үзенең шәкертләренә бик игътибарлы, кайгыртучан иде. Ул үзе дә безне бик хөрмәт итә иде. Ләкин без Наил абыйдан курыкмыйдык. Ул безне әрләсә дә, аның күзләрендә усаллык, кырыслык юк иде. Наил абый ул бик якты кеше, матур кеше. Аның гаиләсе дә бик матур. Аның беренче сифаты дип, аны әйткән иде Хөсәен абый Уразиков. Наил Дунаев ди, бөтен дөньяны ди, менә иң әйбәтләп куяр иде. Менә шуңа көче җитмәгәнгә аның ачуы килеп йөри дип. Менә мин дә шуны әйтер идем. Аның күңеле буенча менә бөтен гаилә кешеләренә генә түгел, бөтен кешегә әйбәтлек эшләр иде ул. Туфан Миннуллин мәсәлән, безнең шәйхтәш, достым, бергә укыган кеше, язучы, бик татарның бик кешесе. Бер көнне керде дә, яз, нишләп язмыйсың? Безнең артистларның бер-икесе китап яздылар, алар турында язdılar шунда. Яз, мен әйтәм, нәрсә ул, кем укыяны? Нәрсә ул дигәнем, укыйлар диде. Шулай итеп, син яз, синең бит каләң бар, яза беләсең. Мин ул турыдан әйтәм, кем укый? Ләкин җыри торгач барыбер тукталдым инде. Шул китапны язарга, чыгарга уйлаганда, баштан ахырга кадәр үткән тормышны уйларга мәҗбүр буласың. Булдым инде. Шуннан соң уйлыйсың да, барыбер китапның исемен мин тапмадым, Люция куйды, язмышым театр дип, ул теге битый, теге тапталган исем булса да, язмышым театр шул үткән тормыш театр инде. Шул театрда эшләүгә гаиләм каршы килмәде. Алар гел юл куйдылар. Алар бөтенсе хөрмәт итәләр ул эшне. Һәм тамашачыдан булай гел юл сүзләр генә ишетәбез. Аллаһка шөкер, шуңа күрә тормыш, язмышым театр дигән исемне китапка Люция минем исемнән куеп дөрес эшләгән дип уйлыйм. Әйе, Наил Дунаев халык мәхәббәтен, халык ихтирамын казанган бәхетле актер. Наил Дунаев заманабызның асыл ир егете, картаюны мәңге белмәс олпат шәхес. Мәрхүм белән хушлашу бүген сәгать 10-да башлана. Камал театры артисты Наил ага Дунаевның якты исеме мәңге татар халкының күңелендә сакланыр. Бүгенгә шулар, тынычлыклар теләп сезнең белән сау булашабыз. Исән, имин булыгыз.